Республика Мордовия, Республика Саха-Якутия. Ялтыз Шаңғы үзәгенә Россиянең 22 төбәгеннән спортчылар килгән. 9 февральдән 13-нә кадәр СССРның атказанган спорт остасы Федор Симашов призына бөтен Россия шаңғы ярышлары уза. Мәртәбәле спорт чарасын ачуда дәрәҗәле кунаклар 150дән артык шаңгычы катнашты. Район башлыгы Разиф Кәримов зәйлеләрнең Олимпия чемпионы белән горурланулары, Симашов призына оештырылучы ярышның бөтен Россия дәрәҗәсенә күтәрелүен билгеләп үтте. 50 лет назад наш земляк, участвуя в составе сборной Советского Союза, завоевал олимпийские медали. Выиграли эстафету. На этой же Олимпиаде Федор Петрович Симашов стал серебряным призером. 15 километров. 3 көн дәвамында барачак узышларны шаңгы спортын үз итүчеләр дә көтеп ала. Ярышларны ачу тантанасы салют белән тәмамланды. Адилия Бурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.